Исәнмесез, кадерле дуслар, сезнең белән Хамидуллин. Безнең Лара Крофт монда басып тора. Монда бер мужик, безнең братишканың аягы канда гына вообще ятып тора. Тегендә бүреләр акырып тора. Ничек әле тукта? Улап тора, улап. Ярый, киттек. Безгә рюкзакны табырга кирәк. Ул менә тегендәрәк булды диде бит инде. Да, бу якка, да. Һәм әллә кая китәр идем, конечно. Да-да-да, нәрсәдер анда янып тора. Может, алып буладыр или бренди. А, огонь нужен, да? Понял. Ә бәр буламы соң моны тоже шулай иттереп? Не, а, нифига. Эй, эй. Куян. Әйдә куян үтерик. Оу, оу, оу. Ну и косой мин, конечно. Озак тотып тормый дигән йола. Ә, ул җибәрә икән, ну. Так. Моны яндырырга була тоже, ну. Тавык йөгереп йөри. Моны алырга була. Боеприпасы. А, запчасти точно. Так, монда. Огонь, огонь нужен, огонь. Мин пока күрмим источник огня. Шуңа күрә пока укларны карап алыйк. А, вот же огонь. Аны алып булыр микән? Да, алып була. Так, киттек монда тиз генә. Яндырып була икән, яндырырга кирәк бу инде. Так. Получить опыт в ходе... Ә, бу... Понял, понял. Бу задание буенча түгел, бу бүтән әйбер буенча. Просто достижение алыр өчен, походу. Так, моны яндырдык ди. Нәрсә була инде? Ә, әйбер ни генә алдык. Понял. Ну, анысы тоже кирәкле әйбер. Так. Менә монда менеп була. Карыйк менеп. Нәрсә булыр икән монда? Так. Аңа тотынып була микән? Ну? Ә, шулай йөри торган җир просто, да? Нигәдер янып китми менә ул нигә. Ә янә тегендә сикерәбез. Сикерәбез тегендә, әйдә. В смысле инде? Ә, менеп тә була, да? Че тупанул мин. Оп! Нормаль. Эти руины периода Камакура. Угу. Это тоже была часть Яматая? Наверное, белмим бит. Так, яндырырга була тоже. О, тут торырга кирәк. Так, булды. Ә, моны яндырып булмыймы? Да, инде бөтен әйберне яндырып чыгарыйм. Так. Безгә әнә шунда шул якка таба барырга кирәк. Значит, кая син? Мин сине бар поймаю. Опа, әнә тегендән үтәргә кирәк бит. Әйдә, сикер. Оп. Нормуль. Ой-ой-ой, алай нитмә син. Ну давай, может, кирәге дә чыгар. Аннары яңадан сикереп йөргәнче анда. Вау! Круто. Ах, сүнде, блин. Оу. Яшен шундый әйбер инде ул. Еще җиле нык. 80 метр секунд. Шушында бит инде барырга. Так. Ай, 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 ай. М-да. Лоханулся син уйнасы. Лоханулся. Может, ха менеп тә буладыр болай гына. Да, менеп була. И смысл мин аннан менгәнгә? Но, менә анда сикердек бит инде. Ну, нигә төшеп киттем мин анда, аңламыйм. Ну, просто менергә генә кирәк бит инде. Ә ул да төшеп китте. Ну, Ларочка, а. Ну, Крофт, а. Рюкзак там. О, блядь. Капец куркыталар алар мине. Может, огонь алырбыз, конечно. Лучше пистолет белән барыйк әле алар янына. Вот так. Бүреләр бик опасный хайваннар ул. Так, пистолетын ала алмый Лара. Значит, оу-оу-оу-оу. Ишетәм мин, ишетәм. Мне нужен только рюкзак. И все. И ваши шкуры. Не, миңа да шкуралар да кирәк. Оу, оленьны ёбнули. Анда нәрсәдер бар. Оп, рюкзак бит инде ул. Рюкзакка бик ошамаган, конечно, ниндидер фигня. Как чемодан, что ли. Так. Теперь нужно вернуться к Роту. По-любому чыгачаклар. Уен уен булмас иде. Бүреләр, сез кая? Сезне свинец көтә. Или просто... Бля. Да пошел ты. Да шкамбар, блин. На, ублюдок. Не, не, не. Жестоко, конечно. Ларочка вообще прям умничка. Чуть было не... Капец не дезурул, блин. Самый вожак, что ли? Альфа? Альфа-самец. Да и безнең Лара Крофт үзе альфа-самка. Шуңа күрә куркыныч түгел. Так, все, уже лучше. Инстинкт выживания. А чем мне инстинкт выживания сейчас? Мин аңламыйм пока. Так, моннан якынрак булыр, наверное. Наверное, наверное. Воу, воу, воу. Анда сикермәссез бит инде. Ә, тегендә сикереп карасаң. Вроде нормально биеклек. Оу, әзрәк авыртты инде яра. Не страшно так. Так, выживание. Әнә безнең Иван. Моны яндырып буладыр әле ул. Юкмы? Юк. Так, менә бу өйгә сикерәбез. Да, нормально, нормально, Крофт. Все нормально. Мин помню, беренче фильмын караганда Лара Крофтның бәләкәй чакта мин вообще шаккатып карыйм аны. Шундый хатын-кыз була микән дип. Ну, в хорошем смысле, конечно. Так. Сейчас тебя подлечим. Ха, укольчик күттеңә җибәрәбез генә инде, валла, ә? Так, торды безнең мужик Иван. Рот. Ебаный в рот, блин. Оу. Неплохо. Рәхмәт сиңа, Гөлчәчәк. Где такая юная леди могла этому научиться? Мне приходилось постоять за себя. Волк ничто. Ә, мин больницада эшлим, малайлар. Менә шулай итеп үземнең авылда эшлим. О, авылда шәп инде ул больницада вообще. Прекрасно. Вообще шәп эшләргә инде анда. Итак, Так. я полагаю, наш план доставить его на радиовышку. Да, так мы сможем послать сильный сигнал во всех направлениях. Послушай, Лара, нам нужно послать сигнал бедствия. А я не скоро встану на ноги. Да, я боялась, что ты это скажешь. Ты справишься, Лара. В конце концов, ты же Крофт. Боюсь, я не та Крофт. Именно та. Но пока этого не знаешь. Понадеемся, что я быстро учусь. Прошу, береги себя, Лара. Ледоруб. Получи новое снаряжение. Сначала испытай ледоруб. Вон на той скале. А, өйрәтеп торма давай. Син монда тик утырма, аңладыңмы? Бәрәңге пешер. Әллә, ну, макарон анда, кәтлит. Хоть нәрсә пешер, аңладыңмы? Пока мужик бөтен эшләрен эшләп килә монда. Так, монда ледорубны. Сюда можно залезть. Да, понял инде. Как Человек-паук прям. Спайдермен, Спайдермен. Хай, надо сикерәбез инде, я понял. А в смысле? Эй, эй, ледоруб. Я не понял. А, на тегендә кырыйга барырга кирәк була анда. Что это бер кул белән генә итеп йөреп була, что ли? Не-не-не-не-не, блин. Так. Безгә кайсы направлениегә аты? Менә тегендә. Ярый. Ярар, шунда хәле менәрбез дигән серияне бетерербез инде бусын. Әйдә, әйдә. Сикер, сикер. Баха Крофт. Так. Ә монда ничек барышлы? А, точно, ледоруб. Яңа ледоруб булгач, әзрәк нитеп булмый моны. Баш эшләттерми. Так, а, мин беләм анысын. Давай, хоп. А, еблен, еще закрепиться надо. Бармакларның монда тизлеге кирәк, малай, ә. Икенче ел безгә подсказка биреп тормыйчаклар. Карта обновлена. Ярый, дусларым, бетердек бу серияне тагын. Мин аңлыйм инде, серия тиз бетә. Ну, Ростелеком, мать вашу. Эй, ничә сәгать кертәм янә, эчмаегызны сигим. Ярый, сау булыгыз, дуслар.